Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Әссәламу алейкум, кадерле, сөекле дин кардәшләребез. Аллаһ Тәгалә һәрберегезгә хәерле тормыш, дөнья һәм ахирәт бәхетләрен насыйп итсен. Рамазан дәресләрен дәвам итәбез һәм без сезнең белән узган очрашуыбызда ураза тотуның иң авыр, иң мәшәкатьле төре ул да булса тел уразасын башлаган идек. Бүген без аны иншалла йомгакларбыз. Тел ул кеше тәнендә булган бик кирәк, бик мөһим, әмма шул ук вакытта бик тә куркыныч булган әгъза. Адәм баласының тәнендәге башка әгъзалар көн саен шушы телне күзләп, шуннан шөлләп, куркып, дер селкенеп торалар. Моңа дәлил сөекле пәйгамбәребез үзенең бер хәдисендә әйткән, һәр көнне иртә белән кешенең тәнендәге бар әгъзалар да телне вәгазьләргә тотыналар, шелтәләргә тотыналар. Әй, тел, курык Аллаһтан! Аллаһтан курык син, чамала син. Әгәр син туры юлдан барсаң, без сиңа бәйләнгән, без дә туры юлдан барабыз. Әгәр син тайпылсаң, без дә тайпылачакбыз дип, алар һәр даим телне шулай вәгазьләп торалар. Бу Имам Әхмәд һәм Тирмизи җыентыкларында килә. Ураза тотканда без Аеруча телебезне ике нәрсәдән сакларга тиешбез, гайбәттән һәм ялган сөйләүдән. Сөекле пәйгамбәребез үзенең бер хәдисендә нәрсә дигән? Ураза дигән, кешене уттан саклаучы калкан, щит дигән. Әгәр бу калканны гайбәт тишмәсә дигән. Шуңа күрә ураза сине саклый. Аллаһның ачуыннан, газабыннан, әмма ләкин гайбәткә кереп китсәң, синең бу калканың ярыла. Ул тишелә һәм аның файдасы булмый. Шуңа күрә изге сәләфләребез әйткәннәр, гайбәт сөйләү уразаны җимерә дигән, ә истигъфар, гафу үтенү аны кире төзәтә дигән. Әгәр уразаны җимермичә генә тота алсаң, тот дип алар нәсихәт кылганнар. Ялганның нәрсә икәнен беләбез һәм аның хакында узган дәрестә дә сөйләштек. Ә нәрсә соң ул гайбәт? Күп кенә вакытта кешеләр башкаларны яманлап сүз йөртәләр дә, нигә гайбәт сөйлисең дигәч, гайбәт сатма дигәч, юк, мин гайбәт сөйләмим, мин дөресен сөйлим диләр. Гайбәт дөресен сөйләү була. Әгәр дә кеше артында ул үзе турында ишетергә теләмәгән әйберне сөйләнелсә, әйбер, бу гайбәт була. Хәтта дөрес булса да. Һәм бу кешенең, үлгән кешенең итен ашау белән бер гөнаһта була. Шуңа күрә алдана күрмәгез, мин алдамыйм, мин дөресен сөйлим дип гайбәт сөйләп йөрмәгез, җәмәгать. Гайбәт сөйләү һәм ялган, ни өчен алардан ураза тоту бик авыр? Чөнки алар сизелмичә кереп китәләр. Менә-менә гайбәтсез, ялгансыз яшәдең, нәрсәдер тормышта килеп чыкты да, шундук нәрсә? Бу гөнаһка кереп, уразаңны юкка чыгардың. Шуңа күрә зур имамыбыз имам Муҗахид әйткән, ураза тотучыга иң җиңел һәм сизелмичә үтеп керә торган нәрсәләр ул гайбәт сөйләү белән ялган сөйләү дип әйткән. Һәм икенче бер сүзендә ураза тотучы уразасы сәламәт булсын, ягъни төзек, саваплы булсын дисә, гайбәт һәм ялганнардан тыелсын дигән. Тагын бер зур галимебез Әбул Галия әйткән, ураза тотучы ятагында ятып йокласа да, аңа фәрештәләр гыйбадәт савабы язырлар ди, әгәр дә ул гайбәт сөйләргә тотынмаса ди. Гайбәт сөйли башлады, әҗер-савап язылудан туктала, ачтыруга гына әйләнеп кала. Тел үзенең табигате буенча ул беркайчан да армый. Хәтта кайбер кешеләрнең телләре тәүлегенә 25 сәгать хезмәт итәргә дә әзер, туктый алмый. Тел армый, ләкин беркайчан да бер нәрсәне онытырга ярамый. Аллаһы Тәгалә безгә билгеләп куйган, безнең авызыбыздан чыккан һәрбер яман һәм яхшы сүзне язып, протокол белән, беркетмә белән беркетеп баручы фәрештәләр дә армыйлар. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Ма ялфизу мин каулин илля ләдәйһи ракибун атид". Адәм баласы авызыннан бер генә бер аваз чыгарса да, шундук бер кашан армый, талмый торган фәрештә сакчы моны язып куя диде. Һәм бу хакта тагын аятлар бардыр. Шуңа күрә һәрбер сүз өчен кыямәт көнендә әле безнең җавап тотасы бар. Тел сөяксез дип тизрәк сөйләргә ашыкмыйк, аның ахырын уйлап эш итик. Кайбер кешеләр тел белән кылынган гөнаһларны бөтенләй гөнаһ дип тә күрмиләр. Ярый, мин бит кешегә сукмыйм, кешене таламыйм, мин кеше үтермим диләр. Бу бик зур ялгышу. Бу бик зур саташу, чөнки кеше еш кына бөтен тормышын, дөнья тормышын җимерә һәм ахирәттә үзен зур газапларга дучар итә, менә шушы кечкенә генә тел дигән әгъзасы сәбәпле. Моңа дәлил. Сөекле пәйгамбәребез үзенең бер сахабәсе Мугаз ибн Җәбәлгә бик күп нәсихәтләр бирде, бик күп э, дәресләр бирде. Һәм соңыннан шушы нәсихәтләремне йомгаклап, җыеп, бер сүз белән сиңа әйтимме, диде. Шуннан соң, әйт, эй Аллаһның илчесе, диде. Сөекле пәйгамбәребез бармагы белән теленә күрсәтте һәм менә шушы әйбереңне тот, диде. Ягъни, тот телеңне, диде, тый аны, диде. Шуннан соң гаҗәпләнеп, Мугаз, Я Расулалла, эй Аллаһның илчесе, кыямәт көнендә әле безне телләребез өчен дә тотарлармыни, диде. Шуннан соң сөекле пәйгамбәребез, эй Мугаз, диде, күпме кешеләрне йөз түбән ботларыннан тотып, җәһәннәмгә шул телләре сәбәпле атырлар, диде. Алла сакласын. Авызың эчендәге сүзгә син хуҗа булсаң, авызыңнан чыккан сүз сиңа хуҗа була. Халкыбыз әйткән сүз аткан ук дип белми әйтмәгән. Чыннан да, әгәр сүз әле синең авызыңда икән, аңа син хуҗа. Теләсәң чыгарасың, теләсәң тоясың, калдырасың. Ләкин Сүзең очып чыккан икән, күпме генә ертылсаң да, ватылсаң, сынсаң да, син ул сүзеңне кире тота да, аңа хуҗа да була алмыйсың. Ул сүз синең белән идара итә. Теләсә сине дәрәҗәләргә күтәрә, теләсә хурлыкка төшереп юкка да чыгара. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез үзенең бер хәдисендә әйткән: Кайвакыт кеше хәтта уйламыйча гына да Аллаһ риза булган хәерле сүзләрне әйтеп, Аллаһы Тәгалә аны шул сүзе сәбәпле зур дәрәҗәләргә күтәрергә мөмкин. Ә кайвакыт кеше хәтта уйламыйча гына да Аллаһ риза булмаган хәерсез сүзләр сөйләп, Аллаһы Тәгалә аны җәһәннәмгә кертергә мөмкин. Һәр мөселман үзенең әйтәсе сүзләрен үлчәп әйтергә, үлчәү, фильтр аша үткәрергә тиеш. Сөекле пәйгамбәребез үзенең бер хәдисендә нәрсә диде? Кем Аллаһы Тәгаләгә һәм ахирәт көненә иман китерде, сөйли икән, хәерле сүз сөйләсен, юк икән, дәшмәсен диде. Шуңа күрә еш кына сөйләүгә карый дәшмәү хәерлерәк. Халкыбызда әйтер сүзләрең көмештәй булса да, дәшми калуың алтын булыр дип тиккә генә әйтмәгәннәр. Хәтта күренекле хәзрәтебез, урыннары җәннәттә булсын, Вафа хәзрәт әйтә торган булган. Әйтми калган сүзләрем өчен үкенгәнем булмады, әйткәннәре өчен шактый үкенергә туры килде. Шуңа күрә җәмәгать, күпме кешеләр уйламыйча, ашыгып сүзләрен әйтәләр дә, гомер буе шул сүзләре өчен үкенеп, тормышлары җимерелеп, соңыннан чыннан да үкенечкә кала. Ярый ла үкенече дөньяда гына булса. Әле бит күпме кешеләрнең кыямәт көнендә Аллаһ каршына кайткач, әйткән сүзләре өчен, уйламый сөйләгән төрле мәзәкләре, уен-көлкеләре өчен Аллаһ каршында җавап тотарга туры киләчәк. Раббым Аллаһ безгә тоткан уразаларыбызны сыйфатлы итеп, телләребезне дә гөнаһлардан саклап, ураза тоттырырга насыйп итсен, Аллаһ изгелекләребездә үзе ярдәмче булсын. Исән, имин булыгыз, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булыгыз.